Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar, siz kun temасы topşırın qaraysiz, studiyada Gülnaz Kaşayeva. Түбән Кама бакчачылары яңа сезонны башлап җибәрделәр. Алда май бәйрәмнәре, бер атналык ял көннәре. Бүген безнең студия кунагы Түбән Кама бакчачылык şirketleri Ассоциация рәисе Илхам Илдар улы Булатов. Hayırlı kеш, исәнмесез? Hayırlı günler. Бакча сезоны башланды. Bütün Түбән Камалар үзләренең участокларын, бакчаларын тиешле рәткә китерәләр, җыештыралар. Һәм инде әлбәттә шүпләрен, кипкән үләннәрен яндырга ярамый. Шулай бит? Әлбәттә шулай, потому что бүгенге көндә безнең хәзер пожарный надзордан законнар үзгәрде. Штрафлар хәзер бар. Бакчачыларның менә яндыручы шүп ташлаучыларга дагы 2000-нән 5000-гә хәтле штраф, физлицаларга, юрлицаларга аннан да күбрәк. Шуңа күрә безнең бакчачыларга biz үзебездә собраниеларда аңлатабыз, кешеләргә дә аңлатабыз. Бүтән елларны яси урамда ташласалар гына начар иде, бүгенге көндә даже безнең пожарный надзор может штраф салырга бакчасының заборның тышкы ягында җыештырмаса дагы. Бүгенге көндә закон буенча бакчачылар уже үз бакчаларында гына җыештырырга тиеш түгел, заборның тышкы ягында да җыештырырга тиешләр. Кыры үлән булырга тиеш түгел, чистартып торырга кирәк. Менә ул инде мусор дигәннән бүгенге көндә безнең хәзер уже Татарстан буенча дагы сүз алып барабыз, уже мусорларны, ботакларны, шүпләрне аерым алып барырга, җыерга бытовой мусорны аерым контейнерларга, ботакларны аерым, потому что элек безнең, конечно, ул төко контейнерларына, ул менә мусор контейнерына ботакларын ташыйлар, мусор ташларга урын калмыйдыр. Бүгенге кырыйда алабыз, без инде аны әзерләнәбез хәзер. Опилкага әйләндереп ботакларны, шул бакчачылар аларны кире үзләре удобрение итеп алырга мөмкин. Ул безнең экономиядә була акча ягыннан, свалка хәтле веткалар ташып йөрисе булмый ул ботакларны. Шуңа күрә инде ул яктан алга таба барабыз. Бүтән Татарстан буйлап хәзер ул сүз бара, җыештырып порядок ясарга, мусорларны аерым барырга. Шүп мәсьәләсе дигәндә, теләсә кайда, менә барлык бакчачылар теләсә кайда ташлаучыларга алырга, алар белән ничек көрәшәсез? Аслында инде көрәшәбез иң беренче сүз белән, аңлатырга тырышабыз. Шырыйлар инде, кеше бит инде кайда җайлы шунда ташларга тырыша. Шуңа күрә инде аларны да ачуланып булмый, әби бабайлар җырап алып бара алмыйлар, потому что безнең хәзер бүтән җиргә контейнер куеп булмый. Алар инде алып баралар, менергә тиеш, кайбер җирләрдә таулы җирләр безнең бар, менә бәк җырак алып барга ул мусорны, алар инде кайда җайлы шунда ташларга тырышалар. Ташлаган вакытта да без инде җыештырабыз, алар артыннан сразу җыештырырга тырышабыз, трактор техника белән ул ботакларны, мусорларны җыештырып тарабыз, потому что бүгенге көндә экология тоже бәк зур штрафлар безнең. Ул штрафларны бирсәләр юрлицаларга, безнең опять-таки ул кеше акчасы җыелган взнос акчасыннан түләргә туры килә ул штрафны. Әлбәттә безнең эш шундый. Алар артыннан җыештырып тора, алар ташлап тора. Но бүгенге көндә халык уже хәзер аңлай, теләсә кая бик ташларга тырышмыйлар. Просто мөмкинлек булмаган җиргә генә инде ташлыйлар инде. Кая җыела мусор, без шунда тырышабыз контейнерлар куярга, техника куеп, арбалар куеп, теге вакытында чыгарга тырышабыз. Кагыйда бозучыларга штрафлар каралганмы? Ул нинди? Бар, безнең штрафлар экология буенча да штраф салырга могут, пожарный надзор штраф салырга может. Бүгенге көндә менә ул пожарный безопасность буенча бәк нык тикшерәләр, пожарный надзор, шуңа күрә ул ни буенча кешеләргә элек яси 2000-гә хәтле, бүгенге көндә 2000-нән 5000-гә хәтле штрафлар. Шуңа күрә инде кешеләргә аңлатабыз без аны, хәзер ул табличкалар заказать иттек без бүтән бакча ниләренә, массивларга, кеше остановкаларда шундай информационный табличкалар элек куябыз без пожарный безопасность буенча, тоже ул ни буенча эшлибез. Бакчалык җәмгыятен үстерү өчен берәр республика күләмендә программаларда катнашасызмы? Катнашабыз без. Түбән Кама безнең иң беренче республика программада катнаша башлады. Аллага шөкер, ул яктан инде рәхмәт әйтәсем килә Айдар Раисовичка. Безнең шуңа күрә руководство булышмаса, ул хәтле булдырып табылмый. Бөтенесе өстән тора. Безнең менә Түбән Кама иң күп акчаны алып бардык. Беренче елларда зур юллар ясадылар, күп насослар куйдык, без трубалар суздык. Бүгенге көндә дә эш бара.
былтырдан башланды безнең менә хәзер софинансирование буенча 1 сум җыйсак, безгә хөкүмәт хәзер республика 2 сум бирә. Ул тоже бәк зур. Былтыр менә без кирдек тоже корабельный рощадагы бакчаларга трубалар суздык. Быелга тагы 5 миллионлык кирдек заявка бирдек. Ул эшләрне инде алып барырга тырышабыз киләчәктә дәген. Но бүгенге көндә элек если башлаганда 17 елларда, 18 елларда бүтән районнар бик белмиләр, куркалар, рәтен белмиләр эшкә. Biz инде алдан әзер булгач, безгә инде Аллаһка шөкер әйбәт булды, Түбән Кама кирип калдык без. Бүген көндә районнар күбәйде хәзер, акчасы әзәйеп бара. Елда район күбәйгән саен акча әзрәк. Но барыбер да тырышабыз. Күпме бирә хөкүмәт, шуны алырга тырышабыз, потому что акча кирәк, ул акча безнең бакчаларга файдасы күрә. Кешеләрдәген күрә ул файданы. Шуңа күрә Аллаһка шөкер насослар бөтен җирдә яңа, безнең трубалар яңа хәзер. Линияларны үзгәртеп барабыз. Киләчәктә инде менә ул программа буенча безнең электролиния буенча вопрос тора. Иске линия баганаларны алыштырып, софинансирование белән шайтырып специализированный организацияларга передавать итәргә эштәге линияларны да бирсәк, счетчиклар белән кешеләр уже туры энергосбытка түләй аша ут өчен. И киләчәктә тырышабыз инде круглогодичная калдырга уже кышкы көннәрдә дә яшәгән кешеләргә дәгән киләчәктә шул направление белән эшне алып барабыз. Илһам Илдарович, юллар турында әйтмәдегез. Менә ул һәр вакытта актуаль сорау. Юллар буенча ул как раз программага керә безнең юллар, линиялар и трубопровод, су трубаларын алыштыра. Менә 3 направление безнең софинансирование буенча эштәге юлларны да без ясарга керергә можем. Һәрбер ИСНТ үзеннән заявка бирсә, шулай ук 1 сумга 2 сум бирә безнең республика. Ул эш тоже алып барылачак безнең бар шундый юллар ясыйса, анда да керәбез. Софинансирование буенча юллар буенча тоже керергә мөмкин. Любой ИСНТ заявка биреп без керергә можем. Автобуслар хәрәкәт башлады. Билет бәясе шул. Билет бәяләре шул калды, график автобусларның графигы шулай калды. Түбән Камада менә мин бит инде хәзер республиканский конференцияларда йөрибез. Бөтен районнарда нинди проблемаларны ишетеп торам хәзер барып. Безнең инде Түбән Камада Аллаһка шөкер бөтен автобуслар безнең исполком менә бәк нык булыша. Бакчачыларга автобуслар белән дәгән льготалар тоже шулай калды. Безнең бүгенге көндә шул май бәйрәмнәрендә хәтле автобуслар йөри уже 24-ннән йөри башлады. Кешеләр күбрәк ниткәч, погода җылынгач уже еще күбрәк булачак. Рейслар уже былтыргача булачак. Графиклар үзгәрешсез була. Бакчага түләү мәсьәләсе. Бу бәя нәрсәдән төзелә? Безнең бәяләр барсы даган менә былтыргы расходларны карап, кайсы транспортны менә мусорга безнең хәзер бүгенге көндә бәк күп мусор бәясе артып бара инде түләүдән. Элек если без 200 сум, 100 сумына җыядырык мусорга, бүгенге көндә почти 1000-гә хәтле күтәрелә безнең членский взностан шул мусор чыгарыр өчен генә. Шуңа күрә инде мусорда күбәеп тора, кеше күреп тора аны. И элек бит ташлары кая булса да, хәзер менә контейнерлар белән чыгарып торганга күрә бәясе арта безнең мусорны чыгарганда. Уже законно безнең гринты чыгара, о гринтыга битен бар региональный оператор безнең алар белән бөтен исентлар договор төзелгән. Асын эшләр бара күтәрелә инде. Сулар бәясе менә электроэнергия елда артып тора. Biz инде артык күтәргән. Аерым счетчик аша түлибез бит, әйме? Аерым счетчик кеше үзе өчен түли. Но безнең насослар, менә алар уличный освещение булган җирләрдә менә су биргән, уже безнең общий расход бар, ансы тоже взноска керә, уже безнең андый ни бар тоже. Ул бәя дигәннән бүгенге көндә безнең менә былтырдан уже закон чыкты хәзер ИСНТ буенча түләүләрне без бит инде элек кассада җыядырык. Акчаны наличка белән алалар инде кассирлар. Бакчачылар бөтенесе ышанып бетмидер. Шуңа күрә бүгенге көндә уже бакчачылар белә бөтенесе Сбербанк аркылы, банклар аркылы менә на расчетный счет акчаны салалар. Бөтен эшләгән эшләр безнең договор буенча официально дип әйтик инде менә хәзер бөтенесе шуңа күрә дигән бәяләр артып бара. Элек если без председателя каядыр ярты бәягә сөйләшеп буладыр, берәр эшне эшләтергә, бүгенге көндә алай булмый, уже официально бөтенесе налоглар түләнә, до копейки бөтенесе договорлардан учет бара, хәзер налоговый да тикшереп тора. Шуңа күрә халык бер караганда үзләре тоже тынычланды. Алар уже белә, что акча точно счетка бара, уже банк аркылы дип. Бакчачылар арасында сүз бара. Скважиналар өчен өстәмә түләүле булачак дип. Ул дөресме ул?
Ул дөрес, ул бара безнең Түбән Кама бакчачыларына кагылмый, потому что ул бара безнең лицензиялар алар Татарстан буенча, Россия буенча хәзер закон үзгәрде. Если скважиналар ала икән, юрлицога лицензия булырга тиеш, бөтенесе законы булырга тиеш, счетчиклар белән су алына уже хөкүмәт җиренә. Если инде әбиләр үзләрен кемнеңдер бакчасында анда 5 метр, 6 метр скважина куюсы булса, аңар инде бик бәйләнмиләр, ул нигә итмәй. Тынычлап су белән пользоваться итәргә могут. Безнең Түбән Камада бөтен бакчалар озерлар кырыенда, Кама кырыенда шул ни белән ясалган, таратылган ул бакчалар кешеләргә. Шуңа күрә бүгенге көндә без андый нигә ләкмибез, Түбән Кама районы ләкми. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер, у яктан әйбәт анса. Андый проблема юк бездә. Бакчаларда шуп контейнерлар җитәме? Җитәрлекме алар? Контейнерлар безнең җитә. Без бит инде менә бу программа буенча контейнерларны тоже республика бирде. Урыннарын ясадык, специальный контейнер урыннары. И ул контейнерларны просто вакытында чыгарга итсәк, контейнерлар җитәрлек алар безнең. Җитә. Просто вакытында чыгарга кирәк. Вакытында просто аз гына контейнерлар переполняться итә безнең. Яз көне, көз көне кеше менә именно субботниклар җитештерә башлаганда халык бит күп. 1000 бакча, например, алар бөтенесе бер жолы суббота, воскресенье чыгалар. Шуңа күрә, конечно, контейнерлар безнең переполняться итәләр дә, кырыйларына да ташлый. Алып килгән кеше контейнер тулы булса, кире алып чыгып китмәй бит инде ул мусорны. Кырыйна ташлап калдыра. Но аны без инде уже понедельникка чыгарга тырышабыз. Сразу вакытында итешәбез, менә җәй көне уже әйбәтләнә. Булай җитәрлек контейнерлар. Без зур бункерлар куйдык уже, кешегә дә җайлы, үзебезгә дәгән. Теге бәләкәй контейнерлар программа буенча калалар. Но зур бункерларда куйдык. Ансы җайлырак уже безнең бакчаларга шундай тимер контейнерлар кала. Илһам Илдарович, дезинфекция үткәреләме кимерүчеләргә каршы? Үткәрелә, без елда төзибез договор Роспотребнадзор белән. Менә бүгенге көндә собраниягә специалистларны чакырабыз, тоже собраниягә алар килеп аңлаталар безнең яз көне, көз көне без инде аны ясарга тиеш. Особенно кая мусорный контейнерлар тора, шул урыннарда менә кайда мөмкинлек ул тышканнар йөри торган җирләрне инде обязательно үткәрәбез. Роспотребнадзор белән договорлар төзеп, специалистлар килеп, алар аны дезинфекция ясап чыгалар безнең. Если инде кешеләр үзләре теләкләре булса, алар заявка бирәләр безнең бухгалтерия аша. Без инде Роспотребнадзорлар шул вакытта килгәндә кешеләргә дә җибәрәбез, алар кешеләргә дә кирип могут ясарга дезинфекция заявка бирсәләр. Иштәлекләнгән өчен бик зур рәхмәт. Әңгәмәне тәмамлагач, без сездән әлбәттә сезнең үзегезнең мөрәҗәгатегез, теләкләрегез безнең Түбән Камаларга җиткерә аласыз. Сезгә бик зур рәхмәт безнең бакчачыларга внимание уделять иткән өчен, шулай күрсәткән өчен. Бакчачыларга инде теләгем шул, исәнлек, саулык, бөтенесенә дәгән матур гына яшәргә ясын, ширләмичә, шушы Рамазан айларында ураза тоткан кешеләрнең уразалары кабул булсын. Исәнлек, саулык телим бөтенесенә дәгән. Бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студия кунагы булды Түбән Кама бакчачылык şirkәтләре ассоциация рәисе Илһам Илдар улы Булатов. Игътибарыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Исән имин булыгыз, сау булыгыз.